Жұмға жетті, эфирда Соба Луқыдары телевидениесі. Отны информацион программасы студиясынан сізні мен Райля Ғалявені сәлемлейм. Исәмісіз, бүгін біздің шығарылышының төп темалары. Ғинвар айыннан старт алған ауыл жерліклері жиынлары bu атнада түгәлләнді. Milli проект қысаларында районыбыз музейі үшін бина түзіклендірілі. Районыбыздан хәрби харекетлер барған урынларға киту үшін шираттағы гуманитар ярдәм туплана. Хәзер барсы хакында да тулырак район биләмәсендә уза торган җыеннарның соңгысы Соба шәһәр җирлегенә кергән халык белән бергә мәдәният йортында булды. Соба һәм Урта Соба авылы халкы бу җыеннарны көтеп ала. Бердәм катнаша. Быел да сәхнәгә күтәрелеп чыгыш ясаучылар күп булды. Районыбызның төрле тармак җитәкчеләре сүз алып, халык өчен күп яңалыклар, мәгълүматлар җиткерделәр. Агымдагы атна барышында районыбызда халык җыеннары төгәлләнде. Аның соңгысы Соба район мәдәният йортында булып узды. Җыенга Соба шәһәр җирлегендә яшәүчеләр, оешма учреждение предприятие җитәкчеләре, Урта Соба авылы халкы килгән иде. Җыеннарга яратып беребез, чөнки җыеннарда без бик күп мәгълүматлар алабыз. Менә Соба буенча эшләнгән, Соба районы буенча эшләнгән эшләрне күрсәтәләр. Нинди яңалыклар бар, шуларны белеп китәбез. Менә без инде ел саен җыябыз үзара салым акчаларын, аларның нинди эшләргә тотылганнарын да белеп китәбез. Елдагыча әнә шулай җыенга хезмәт урыннарыннан бергәләшеп килгәннәр. Моның үз хикмәте бар. Чөнки Соба үзәгендәге мәдәният, мәгариф, участок инспекторлары еллык эшкә йомгак ясыйлар, яңа планнар белән таныштыралар. Үз яшәү урыныбыздагы бу зур үзгәрешләргә битараф булмаганнар әлбәттә җыеннарга яратып йөри. Җыенга теләп йөрибез инде, ел сайын киләбез. Җыен һәрбер кешенең күңелендә нинди булса да авырлыклар туса да аны җавап эзләү, булган сорауларга җавап алабыз. Аннан шат күңел белән кайтып китәбез. Соба шәһәр җирлеге башлыгы Расих Хәсәнов докладыннан күренгәнчә, Собада һәм Урта Собада зурдан кубып күтәрелдәй мәсьәләләр күренми. Бүген яшәү шартларыннан зарланучылар да юк дәрәҗәсендә. Суы, газы, уты килеп тора. Җәйгә чыксаң, урамнарыбыз шау-чәчәккә күмелә. Ял итү парклары, балалар өчен уен мәйданчыклары бар да бар. Аларга яңалары өстәлеп тора. Гомумән, җыеннарда халык бу яңалыкларны ишетергә килсә, үз сорауларына җавап та алып китә. Җыеннарга киләм. Ни өчен дисәгез, беренчедән мин укытучы ветеран, икенчедән инде мин политолог, өченчедән инде мин дини белгеч, шуңа күрә Мөхәммәдия бетергән бөтен инде сорауларда мине кызыксындыра. Собада җыеннар бик оешкан төстә үтте алдагылары, һәм инде бик күп нәрсәләр белеп кайтайык. Яңа җитәкчеләр танышабыз, яңа җитәкчеләр белән, аларның эшләгән эшләре белән, һәм инде төрле җитәкчеләр безнең үзләренең чыгышларын ясый, һәм инде без аларның эшләгән эшләрен күрәбез, кайберләренә инде тәкъдимнәр дә ясыйбыз. Мин башта Рәис Нургалиевичка һәм инде ЖКХ җитәкчесенә, энергия җитәкчеләренә үземнең зур рәхмәтен белдерәсем килә. Ни өчен дисәгез, Соба бу соңгы елларда бик матурланды, матур утлар куелды. Аннан инде кыш көне чыксаң да бик матур бизәлгән, кунаклар безгә бик күп кайттылар. Шуңа күрә алар инде берничә көнгә кайтсалар да, Екатеринбургтан да, башка җирләрдән дә алар инде Собаның шундый матур икәнне, аның инфраструктурасы инде бик нык үзгәргәнне сөенеп киттеләр һәм яңадан да инде кайтабыз дип әйттеләр. Соба шәһәр җирлеге башлыгы докладын тыңлаганнан соң, халыктан килгән сорауларга Торак коммуналь хуҗалыгы җитәкчесе, ТСЖ һәм Үзәк хастаханә җитәкчеләре җаваплар бирделәр. Быелгы җыен башка еллардагыдан кайсы ягы белән аерылып торды соң? Бу сорауга да җавап бар. Районыбызның социаль фонды хезмәткәрләре һәр кешегә җавап табарлык брошюралар, инде Үзәк хастахана табибләре көн кадагында булган геморроик бизгәк авыруын булдырмый калу чараларын яктырткан листовкалар тараттылар. Җыенда Соба муниципаль район башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов катнашты һәм чыгыш ясады. Районыбызның тарих белән кызыксынучылары
Туган якны өйрәнү музейын күптән инде зур якты бинада күрергә хыялына иде. Аларның бу теләге тормышка ашарга да күп калмады. Элекке Татфотбанк бинасында хәзерге вакытта ремонт, төзекләндерү эшләре бара. Саба туган якны өйрәнү музее моңа кадәр Саба үзәк китапханәсендә эшләп килде. Музейның мәйданы 78 квадрат метр иде. Иркен заманча музей кирәклеге көн тәртибендә торды. Һәм ниһаять 2021 елда музей яңа биналы булды. Элекке Татфотбанк бинасында хәзерге вакытта капиталь ремонт һәм музей эшчәнлеген камилләштерү эшләре бара. Мәйданы 456 квадрат метрдан артык булачак. Аллага шөкер, шушындай зур зданиягә күчү мөмкинлеген безгә булдырдылар җитәкчеләр, бик зур рәхмәт. Хәзерге вакытта 456 квадрат метр монда безнең. Инде күз алдына китерәбез. Музейда Алла берсә торачак 3 өлештән районның, Саба районының үткәне, бүгенгесе һәм киләчәк дигән өлешеннән торачак инде. Күргәнегезчә ремонт эшләре күп эшләнде. Эшлисе әлбәттә алга таба да күп әле. Инде быелга инде ачылыр дип торабыз музейны инде. Алла берсә, шушы безнең строительный компания һәм безнең музификация эшләүче компания бар, Петербурглар, аларның ярдәме белән быел башкарып чыгарбыз дип ышанып торабыз инде. Әлегә монда ремонт эшләре барса да, кайда нәрсә булачагы төп-төгәл билгеле. Иң сөенечлесе балалар белән эшләү өчен мөмкинлекләр күп булачак. Иң зур өлешендә инде булачак хәзерге заманча технологиялар белән, мультимедиа технология белән курылган экспозиция булачак. Әлбәттә булачак вакытлы куеп тора торган экспозиция урыныбыздагы безнең кергәндә фойе өлешендә була инде ул. Һәм дә әлбәттә инде аерым бер бүлмәбез бар. Ансы инде балалар белән шөгыльләнә торган районыбыз тарихын һәм анда киләчәк буынга җиткерә торган бүлмә булачак. Анда инде безнең аерым Алла берсә эшләячәк музейный педагог дип әйтәбез инде. Гел шул балалар белән шөгыльләнә торган аерым бүлмә бездә булачак Алла берсә инде. Музейның төп байлыгы экспонатлар. Үткәнебез, бүгенге көнебез киләчәкне шагылдырган бүлекләрдән тыш районыбызда эшләгән, эшләп килүче оешмалар турында да бүлек булачак. Экспонатлар туплауда һәркем үз өлешен кертә ала. Аларны сез Байлар Сабасы, мәктәп урамы, 35-нче йорт адресы буенча китерә аласыз. Электрон почта аша җибәрергә мөмкин. saba@museum.sabachka.mail.ru. Бу эш дәвам итә. Хәзерге вакытта безнең 3242 экспонат бар. Аларның инде менә безнең музификация компаниясе, Вик компаниясе шуларның 1600-ын сайлап алды. Без хәзер шуларны барлау өстендә, аларның состояниесен карап, шуларга тапшыру өстендә хәзерге вакытта эшлибез. Ремонт төзелеш эшләрен Ремстрой сервис оешмасы алып бара. Милли бизәкләр уелган музей диварлары урамнан ук үтеп баручыларны үзенә җәлеп итә. Эштәге эшләргә килгәндә стеналар әзер, сантехника әкренләп урнаштырып барыла. Алдагы атнада түшәмнәрне буяу эшләре башланып китәчәк. Аннары диварларга декоратив штукатурка ясалачак. Кулланыла торган материаллар бик сыйфатлы, шуңа күрә эшләве дә рәхәти, үз һөнәренә чын-чынлап гашыйк Кәүсәрия апа. Без бу объектка дөресен әйткәндә октябрь урталарында килгән идек. Минем напарнигым Хасанов Айрат белән эшләп эшне башладык. Иң беренче түшәмнәрдән башладык. Башта демонтаж эшләре булды, аннары шпаклевочный эшләр, аннары стеналарны икешәр тапкыр шпаклевать итеп чыктык. Әле ул шпаклевать итү генә түгел, аның астыннан грунтовать итеп эше бик күп булды инде моның. Гипсокартоннар җыйдык. Менә бу колонналар бөтенесе кирпичтән демонтаждан җимерелгән, аларга гипсокартоннар җыеп, әйбәтләп икешәр тапкыр шпаклевать итеп, уголклар утыртып бөтенесен эшләп чыктык. Музейлар халык хәтерен саклауда бик зур эш башкаралар. Шул ук вакытта музей эшчәнлеген алып баруда заманча эш алымнары да таләп ителә. Саба туган якны өйрәнү музее яңа бинада ачылганнан соң экспонатларга бик бай, шул ук вакытта иң заманча музей булыр дип ышанабыз. Бу көннәрдә районыбызның төрле авыл җирлекләрендә берләшкән волонтерлар төркемнәре махсус хәрби операциядагы райондашларыбыз сорауы буенча маскировка шелтәре үрү белән мәшгульләр. Якын арада чираттагы гуманитар ярдәм белән аларны да өлгертеп озатырга кирәк. Бу шактый күләмле һәм кулны тота торган эш. Шелтәр үргәндә кемнең дә ярдәме артык түгел диләр Шәмәрдән авылы активист ханымнары. Алдагы хәбәребез шул хакта. Сары булмасын, капыл булмасын. Предпочтительно что? Пастилдә ярый, нидә ярый, нәсап кирә, силгеләрдә ярый, берсеннән дә 31 миллион. Ранныларга.
Шулай күмәк җыелганда ханым апаларның сөйләшер сүзләре ут эшендәге балалары, ирләре турында. Сугыш хәрәкәтләрендә булганнарга ярдәмнең кайсы да артык түгел. Соңгы вакытта солдатларның үзләреннән маскировка шелтәрләре кирәклеге хакында үтенеч килгән. Запрослар егетләрдән бик күп. Хәзер менә инде бик күп килә запрос маскировочный сетьга дип инде. Безнең Шәмәрдән зур бит инде, шуңар бездә кушылып караган менә. Бу әле безнең башлап кына җибәрү эшнең, әмма дә ләкин без инде менә ничә көн эчендә күпме маскировочный сеть ясадык инде. Гүзәл ханым Шәмәрдән лицейында башлангыч сыйныфлар укытучысы. 2 бала әнисенең үз ире дә мобилизация белән махсус хәрби операциядә катнаша. Элемтәдә торалар. Һәм ул бер шалтыратуында үзләренә маскировка шелтәренең бүгенге көндә бик кирәкле саклану чарасы булуы турында әйтә. Җирлекнең солдат аналары, волонтерлары шунда ук җыелып, кирәкле материалны туплап, эшкә дә керешәләр. Монда күбесенчә инде шул уллары, абыйлары, энеләре, сугышта булган кешеләр күбесенчә инде катнаша. Зван итәләрме? Сөйләшәсезме? Беренче очрак шуны сорашабыз бер-беребездән. Хәбәре бармы? Кайбер арабызда хәбәре юк кешеләр дә бар. 10 көн бер булый, 2 шәяратна булмыйлар, хәбәргә кермиләр. Без инде андый вакытта бик кыен безгә. Шушында килеп бер-беребез белән аралашка җиңелрәк була. Менә шу сетканы ясаганда инде һәрбер нине бәйләгәндә сеткага үзебезнең теләкләрне әйтеп беләбез. Исән-сау балаларыбыз кайтсыннар, улларыбыз, һәрберебезнең үз балаларыбыз кадерле. Рәмзия ханымның улы Чаллы шәһәреннән мобилизацияләнә. Быелның гыйнвар башында Феликс хәрби отпускыга кайтып китә. Солдат анасының күңеле баласы өчен ут йотып тора. Шуңа ул бирегә килеп үз ишләре белән аралашып, җанына тынычлык ала. Гомумән Шәмәрдән җирлегеннән 50дән артык ир-егет бүгенге көндә хәрби операциядә катнаша. Авылда аларның әниләре, хатыннары берләшеп телефонда үзебезнекеләрне ташламыйбыз дип аталган WhatsApp төркемдә булдырганнар. Биредә бик җанлы аралашу бара. Маскировка шелтәре үрү турындагы хәбәр дә иң элек шунда тарала. Башта алар бу эш буенча мәгълүмат туплыйлар, махсус видеоларда карыйлар. Балтачтан Рания ханым килеп мастер-класс күрсәткәч, тәвәккәлләп үзебез тотындык ди Гүзәл. Менә шулай итеп основаларны сатып алып инде, кирәк материалларны сатып алып, безнең промкомбинатта Шәмәрдәндә раскрой ткань сатып, кистереп инде Люба апай белән Роза апайга бик зур рәхмәт шуның өчен. Алар безгә шул материалны кисеп бирделәр дә инде без хәзер менә шунда әзерлибез инде киштән килеп. Менә мәсәлән безнең көнгә 2 сәгать куелган, сәгать 3-кә киләбез инде, сәгать 6-га, сәгать 3-кә килә инде безнең олы апалар. Алар менә инде безгә бик энергиялы, дәртле апалар дип әйтик инде. Алар менә безгә үрнәк күрсәтеп инде сәгать 3-тә эшлиләр алар. Без кич белән җыелышып инде яшьләр белән заготовкаларны әзерлибез һәм сетьларны үрәбез инде. Шәмәрдәнлеләр шелтәр үрүгә якшәмбе керешкәннәр. Икесе әзер, өченчесе булып килә. Атна азагына кадәр шулай бердәм тырышканда, калганнарын да җитештерербез диләр апалар. Солдатлар 5-не сораган булганнар. 5-кә-5 размерлы бу япмалар күләме буенча шактый кулны тоталар. Тик әниләр авыр диеп зарланмыйлар. Авыр түгел. Бер күрсәтсәләр, кул бара. Шундый җиңел. Монда менә булай барасың инде. Кыйыклап барга кирәк, турылап бармыйсың, кыйыклап барга кирәк. Менә күренсен солдатларыбызга. Менә барганда ул күренергә тиеш. Әгәр менә булай ясыйлар әләр, тикшәрләр, тәрәзәләрне ачалар. Пока Херсонга ясыйбыз, Гүзәлнең мужыгы ягына, аннарсы минем мала ягына. Алла бис. Исән сау булсыннар, исән сау кайтсыннар. Һәм әнинең шулай. Рәмзия апаның улы да, кияве дә беренче көннән мобилизацияләнгәннәр сафында. Шуңа ул икеләтә борчулы. Тизрәк илләр татулашсын да, тынычлык урнашып, якыннарыбыз белән шатлыклы күрешү көннәре якынайсын дип тели. Әлеге шелтәрләр сугышчыларны, коралларны, хәрби техниканы һәм башка мөһим объектларны маскировкалау өчен кулланыла. Һәрбер ятмә кемнеңдер гомерен саклап калу һәм дошманнан яшерү мөмкинлеге. Шуны аңлаган хәлдә бу олы эшне тиз арада өлгертү өчен ярдәмче кулларның волонтерлар сафына кушылуы сорала. Чираттагы гуманитар ярдәм районнан Херсон якларына февраль соңгы көннәрендә планлаштырыла.
15 февраль Совет гаскәрләренең Афган җиреннән чыгарылуына 35 ел. Бу куркыныч сугыштан соң күпме вакыт узса да, анда хезмәт иткән райондашларыбыз күңелендә хатирәләр җуелмый. Кичә бу юбилей датаны районыбызда да билгеләп үттеләр. Афганстан безнең хәтер һәм күңел ярасы. Утлы җирдән чыгып киткәнгә дә 35 ел вакыт үткән, алар аны бүгенгедәй хәтерләй. Иннанда булган кешегенә белә, бүген көндә безнең Исфауда булган җирләргә нинди хәл икәнен белә. Без инде менә кыска арада күбрәк югалттык, үз вакытка караганда. Иң кадерле бер кеше, ул бүген көндә безнең передовойдагы җирләр үзебезнең туры эшләрендә дә шәп эшләрне үтәүчеләр. Шуның өчен Исән-сау имин әйләнеп кайта күрсеннәр иде. Һәм инде шулай шырашып, искә ала торган булсын инде. Бүгенге көндә районда 85 афганчы гомер кичерә. Бәйрәмгә килә алган 70 ветеранга җитәкчеләр 35 еллык медален тапшырды. Оешма әгъзалары авыр хәлдә булучыларның, шәһид киткән афганчыларның гаиләләренә үзләре барды. Бу узган елдан 11 февральдән йөри башлады инвалидларны, кемнәр урынсында ята, кемнәр Сокар инде кемнәр аягы юк, менә аларында инде Лисозда Рөстәмне инде Шакуров Казбегенә әйтә инде Зәгәдүл Анас әйләнеп үттегәндә анда уже монда киләмне инде. Калган инвалидларны без монда ветеранны Сабада котлыйбыз инде. Кичә булдык Шыңарда, Шыңар мәктәбендә инде башта Зинатул Лифатның каберенә чикләр салып мәктәп командалары белән инде. Аннан соң юнармия кабул иттек, Лифат исемен бирелде тоже менә яңа отрядка 7 класс балаларына. Ул 19 елда бирелгән и хәзер инде менә опять ул мәктәп балалары чыгып китте бит инде. Яңа командага бирелде инде. Аннан соң анда урынында 8 ел ята Ибрагимов Илдус, Афганстанда инвалид бер группа. Аның хәлен белеп пакетлар бирелде. Аннан соң инде Рейсапа Курбанова кердек. Аның малай десантник Курбанов Ренат, аның исемен тоже юнарми отряд исемен Шыңарда. Аның хәлен белдек инде. Һәм иң ахыр точка инде Релепа Зинатуллина исән-сау. Бүген көндә Аллаһка шөкер аның хәлен белеп чыктык инде. Афган сугышы барлык милләт кешеләре өчендә уртак. Аның рәхимсез җиле, кайгысы күп йортларга кергән. Сугыш ул югалту, курку, күз яшьләре. Яшәү турында уйлап, үлемгә керү. Без 80 елда 13 ноябрьдә киттек. 8 малай Сабадан Ашхабадта булдык. Башта Ашхабадта безне бүлделәр. Шул 8 малайдан 2-3 Гератта сержантская леккән, 3 артиллерия, 3 пехот водитель механиклар, 2 артиллерияга. Без 1 ел хезмәт иткәннән соң безнең белән бергә киткән Илшат исемле иптәшебез үлеп кайтты. Хәзер без елда шунда очрашабыз. Калганнарыбыз исән-сау кайтты җидебез. Илшат Тиләҗе җегете, Илшат 1 елдан БМП белән шартлап мәрхүм булып, шундан мәетен алып кайттылар инде. Хәзер соңга безнең 13 ноябрь ел сайын очрашу көне анда күпләп җыелышабыз. Бөтен Илшатны белгән кешеләр шуның каберенә барабыз, җыелышабыз. 1987 елдан 1989 елга кадәр. Менә безнең бүген Афганистаннан чыкканга 35 ел. Без менә 15 февраль көнне сәгать 12-дә Афганистан границасыннан Кушка шәһәренә чыктык. Ул вакытта Советлар Союзы, Кушка шәһәре безнең Советлар Союзының иң южный шәһәре. Шунда чыктык. Ул бик күңелле мизгилләр иде безнең өчен. Менә шул вакытка да уже 35 ел вакыт узып киткән. Бүген менә бөтенебез җыелдык. Шушы бәйрәмгә 35 еллыкны билгеләп үтәргә. Сәхнәгә күтәрелгән батыр ирләр арасында бүгенге көндә уллары махсус хәрби операциядә булучылар да бар. Дөньяга караш, рухи кыйммәтләр үзгәрсә дә, ватанны саклау төшенчәсе үзгәрешсез кала. Дөрестән дә 10 ел буе барган сугышта җиңел булмаган. Сугыш буга җиңел булмый ул. Барыбыз да беләбез, барыбыз да күрдегез. Кемдер сугышында башка вакытта кергәндер, кемгәдер инде шушы 10 елның ортасында хезмәткә турыла килгәндер. Кемдер инде ахырдан чыккандыр, шатланып. Кызганычка каршы сугышлар югалтуда булмый инде ул. Безнең районда югалтулар булды инде. Менә кичә дә мәктәптә очрашу вакытында балалар белән сөйләшеп утырганда, эш булган дип әйтеп инде без менә сугыш итәләр белән очрашырга туры килде. Элек безне бик ватан сугышлары ветераннарын күтәрергә мисал инде хәзерге бүгенге көндә безнең беренче урында инде шушы воин тәнәсе булып бара инде. Соңыннан инде безнең булган
Северный Кавказ Чеченской Республикасы бетінде Сирия болды. Бүгін енді біздің ветеранымызға Исфалда көпшіліктеріміз участие принимать етемінде. Әфган сугышы 1979 елның 25 декабреннән 1989 елның 15 февраленә кадәр дәвам итә. Анда 620 мең совет солдаты, офицеры интернациональ бурычын үти. Безнең егетләрне Шурави дип атаган сугыш 14453 совет солдатының гомерен өзә. Күпләр хәбәрсез югала, әсирлеккә төшә. 35 меңе төрле тән яралары ала. Шушы еллар эченә күпме батырлык, меңләгән халак булучы, шигырьләр һәм җырлар иҗат ителгән. Үлемсез хәтергә күпме кайгы, хәсрәт сыйган. Менделеевскидан килгән Виват Шурави төркеменең исеме дә әнә шуннан алынган. Легла афганская война, уж повзрослели пацаны, былую лихость подзабыв, лишь только память иногда напомнит старенький. 1987 елдан, май айыннан 89 елның февралына хәтле Афганистанда хезмәт иттем. Хәзерге вакытта менә инде 35 ел булган бәйрәмне буласын көтеп алдык инде. Афганистан хатирәләре һәр вакытта күңелдә. Анда хезмәт иткән вакытларны очрашып, дуслар белән сөйләшү үзе бер күңелле. Афган инде ул шундый безнең өчен күңелдә генә дә түгел, төшләргә дә кереп йөдәтә инде. Йокыдан торганда, кайыр вакытта уянып киткәндә шундый төшләр белән уянып китәбез инде. Бик хәтердә бик калды инде, күңелне гел тырмап тора, бар инде йөрәк яралары. Мәдәният йортындагы бүләкләү тантанасыннан соң ветераннар районның Үзәк урамына килде. Хәрби бәрелешләрдә һәлак булган район егетләренең исемнәре уеп язылган стела янына халык агыла. Мәрмәр таш итәгенә әлеге афәт салган канлы яраларны хәтерләтеп, кызыл канәферләр ята. Кайнар нокталарда башын салучыларны искә алу өчен 1 минутлык тынлык. Ватан да, халык та сезне онытмый. Ул елларның хәтердән җуелырга хакы юк. 14 февраль көнне Байлар Сабасының Кыңгырау балалар бакчасында Яшел ут республика бәйгесенең район этабы булып үтте. 2 елга бер тапкыр оештырылучы конкурс юл транспорт фаҗигаларын булдырмау һәм балаларга кагыйдәләрне тагын да ныграк төшендерүне максат итеп куя. Шарадан безнең хәбәр. Кемнәр җыяу килде? Шугар кулларын күтәрә. Кемнәр җыяу килде? Юл йөрү кагыйдәсе һәр көн кирәк, һәр кемгә дә аны белергә кирәк. Менә шул белемнең башлангычы балалар бакчасында салына да инде. Техника күбәйгән, машиналар шаукымы көннән-көн арткан заманда яшибез. Балаларны юл һәлакәтләреннән саклау өлкәннәрнең төп бурычы. ЮХД хезмәткәрләре тарафыннан бик күп эшләр башкарыла. Безнең инде ул балалар белән бигрәк тә күбрәк дип әйтик инде, балалар туганнан алып бит инде юл йөрү кагыйдәләрен әти-әнидән башлап, аннан соң инде балалар бакчаларында, аннан соң инде мәктәпләрдә укытучылар, тәрбиячеләр белән һәм балаларның үзләре белән, әти-әниләр белән бик күп эшләр башкарабыз. Безнең инде балалар бакчаларында төрле чаралар үткәрелә, конкурслар үткәрелә, әти-әниләр белән очрашулар үткәрелә. Аннан соң инде мәктәпләрдә дә шушы ук эшләр эшләнә. Аннан соң инде балаларның үзләре катнашында юлларда машиналар туктатып, пешеходларны туктатып, алар белән знакларны, юл йөрү кагыйдәләрен кабатлап зур эшләр башкарыла дип әйтәм инде. Узган ел районда балалар катнашында 4 юл һәлакәте булган. Агымдагы елның шушы көненә кадәр бәхеткә каршы мондый очраклар теркәлмәде. Әлеге чара барышында Байлар Сабасының Шатлык, Бәләкәч, Балачак, Кыңгырау, Шәмәрдәннең Теремок һәм Әкият балалар бакчасы тәрбиячеләренең ачык шөгыленә, эш дәфтәрләренә бәя бирелде. Балалар белән эшләгәннән соң алар 20 сораудан торган имтихан биремендә башкарды. Бәйгедә тәрбиячеләрдән тыш аерым номинациядә
9 балалар бақшасы махсус папка белән катнашты. Иң күп бал җыйган тәрбиячеләребез һәм папкалар буенча иң әйбәт нәтиҗә күрсәткән балалар бакчалары республика этабында безнең Саба районының данын яклыйчаклар. Бу конкурсның республика этабы апрель аенда узачак. Бу конкурс инде бик катлаулы, шуңа күрә катнашучылар саны бик күп дип әйтмәсем, чөнки инде монда юл йөрү кагыйдәләре буенча курслар да үтелгән булырга тиеш тәрбияченең. Курсы повышения квалификации шушы тема буенча шулай ук инде 700 сораудан торган экзаменны дагын ул югары балга бирергә тиеш һәм шөгыль күрсәтү инде. Шуңа күрә таләпләре авыр. Әз генә инде тәрбиячеләрнең көндәлек эшләреннән аерылыбрак тора. Юл йөрү кагыйдәләре бит инде аларның һөнәрләренең спецификациясе түгел, шуңа күрә алар өчен әзрәк авыррак. Юл йөрү кагыйдәләрен өйрәтүне дә һәр вакыт яңартып торырга, яңа алымнар кулланырга кирәк. Заманча җиһазлар юл билгеләре белән тәэмин ителеш тоткарлыксыз башкарыла. Аварияларны кисәтү максатыннан районыбызда балалар бакчаларында күләмле эш башкарыла. Менә без бүгендәге әлеге чараларның берсендә бүген инде безнең тәрбиячеләребез балалар белән шушы тематикага үзләренең шөгыльләрен күрсәтәләр. Яңадан инде тәрбиячеләргә балалар бакчаларына шушы занятияларны тагын инде камилләштерү өчен безнең инде елдан-ел төрле белешмәлекләр белән, төрле яңа әйтик оборудованиелар белән тулыландырылып торыла. Менә бездәге әлеге садикта бүген яңа кайткан интерактив өстәлне күрәбез. Бу өстәл ярдәмендә инде балалар юл йөрү кагыйдәләрен үзләренә тиешле дәрәҗәдә үзләштерергә ярдәм итә. Монда төрле мультфильмнар, төрле үзләренә биремнәр, яңадан светофорның менә транспорт өчен булганлыгын, җәяүләр өчен булганлыгын уен форматында өйрәнү өчен инде аларга бик кулай вариант. Куда нужно посмотреть пешеходу, пройдя пешеходный переход? Сначала умничка, потом направо. Дойти до середины, потом еще посмотреть направо. Шәмәрдәннең әкият балалар бакчасыннан Татьяна Захарова әлеге бәйгедә икенче тапкыр катнаша. Тәрбияче нәниләр юл йөрү кагыйдәсен камил белергә тиеш дигән фикердә. Быел ул район турының җиңүчесе булды. Миңа бу тема буенча эшләргә бик ошый, балаларга белем бирү бик ошый. Аларны садиктан чыгып киткәндә, мәктәпкә барганда балалар юл йөрү кагыйдәләрен белеп чыгып китсеннәр дигән фикердә мин. Шуңа күрә үземне конкурсларда да сынап карыйм. Бүгенге катнашкан зурлар төркеме балаларына бик зур рәхмәт. Балалар актив булдылар. Күренеп тора, тәрбиячеләр аларны бу направлениедә эшлиләр, өйрәтәләр. Һәм дә инде миңа занятиедә бик җиңел булды, аларның белемнәре булган аркасында. Республика туры һәм бүләкләү тантанасы апрель аенда Әлмәт шәһәрендә үтәчәк. Юл йөрү кагыйдәләрен белү, аларны үзләштерү бүгенге көн таләбе. Мондый чаралар аны тагын да үтемле һәм нәтиҗәле итә. Чыгарылышыбызны спорт темасына булган хәбәребез белән дәвам итәбез. Россия чаңгы юллары 1982 елдан башлап ел сайын үткәрелә торган иң зур бөтен Россия чаңгы ярышы. Узган шимбәдә үткән чаңгы бәйрәмендә хезмәт коллективлары, бакча балалары, өлкәннәр һәм сәламәт яшәү рәвешен үзиткән барлык райондашлар катнашты. Ямле Саба яр буендагы чаңгы трассасында 300-дән артык кеше көч сынашты. Толырак алдагы сюжетта. Чаңгы спорты сәламәтлек нигезе. Саф һавада гүзәл кышкы табигать кочагында шу аның кыйммәтен тагын да арттыра. Ярышларны ачып җибәргән башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов та райондашларны спортның әлеге төрен үз итәргә чакырды. Инде кояшы да бар, суыгы да бар, кыш булгач шулай була. Шуңа күрә берүк туңмагыз, җылыныгыз, җылынып чыгыгыз. Йөреп килгәч матур гына вакытында
кайтып та китәргә кирәк, җылы шәйләр эчәргә. Зур бәйрәм белән, ил күләм бәйрәм, иң масса күләм ярыш илдә үтә торган. Шуңа күрә сау сәламәт булыйк. Стартка беренчеләрдән булып балалар бакчасына йөрүче нәниләр басты. Сабыйлар район башлыгы бүләгенә матур башлыкка ия булдылар. Ранил Шафиков шоколад бакчасына йөри. Ул әтисе белән чаңгы шуарга ярата икән. Ярышта катнашырга күрше-тирә районнардан да килгәннәр. Хәнифә Хабибрахманова Кукмара районыннан. Байлангар мәктәбенең 1-нче сыйныфында укучы кыз үзенең яшь категориясында 1-нче килде. Бүген сабага ярышка килдем һәм мин иң беренче булдым. Чаңгы белән спорт төре буларак шөгыльләнүчеләрдә сәламәт яшәү рәвешен алып баручылар да күп иде биредә. Алсу Мифтахова һәм Алсу Әхәтова мәгариф идарәсе хезмәткәрләре. Менә шушындый салкынча матур көндә Россия чаңгы юллары 2004 ярышында катнашырга дип килдек коллегам белән. Безгә уңышлар. Беренче елгына катнашмыйбыз мондай ярышларда. Бөтен кешегә дә катнашырга телим. Иң мөһиме катнашу, җиңү булмаса да. Актив тормыш алып баручы һәм аны пропагандалаучы гаиләләрне күреп, аралашу безнең өчен шатлык булды. Байлар сабасыннан 3 бала тәрбияләүче Регина һәм Рөстәм Миңнуллиннар шундыйларның берсе. Уллары әскәр һәм кызлары Амилә балачак бакчасына йөри. Чаңгы ярышына катнашырга килеп, ел сайын катнашабыз, бер дә калдырганыбыз юк. Без менә шушында истә генә торабыз. Аллага шөкер, бик рәхәт, савада бик рәхәт. 24нче ел гаилә елы уңаеннан барыгызны котлыйм. Рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Менә үзегез якын торгач, бу трассада балалар белән үзегез дә бераз чыгып шөгыльләнәсезме? Әйе, чаңгыда чыгарга тырышабыз. 42нче бөтен Россия масса күләм чаңгы ярышы узган көнне кояшта нурын мулдан сипте. Мондый матур көндә өйдә утыру гөнаһ ди ярышларның төп хөкемдары Рифат Хисамов. Молодцы, самый главный организованно килде садиклар. Һәр вакытта катнашалар, бер кашына калмыйлар. Молодцы. Шулай ук булды ярыш безнең булды. Мәктәпләр арасында 1-нче класстан алып 11-нче класска хәтлек тоже матурына үтте ярышлар. Алар инде хәшә үтерделәр. Чоптар инде 1 километрга, 2 километрга, 3 километрга. Менә безнең как раз бу подготовка инде как раз лесхозда ярыш була безнең 23-нче 24-нче лесхоз бисәсендә. Анда инде алар анда инде безнең әзрәк ярышның тәртибе икенчерәк булачак. Алар китәчәкләр һәрберсе 30 секунд. Мин думаю, анда да матурына ярышлар үтәр дип. Самое главное, что погода позволила. Быел үзегез күрәсез көн сайын буран. Шуңа күрә, дай бог, погода ябылсын главное. Ярышлар яшь категориялары буенча этаплап барды. Нәтиҗәләр вакытында ясалып, җиңүчеләр бүләкләнде. Узган көннәрне районыбыз тарихына менә шундый вакыйгалар белән озатабыз. Бүгенгә атна информацион программабызны төгәллибез. Алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Бездән аерылмагыз.